Bilimden de güçlü нәрсә юктыр. Білім иясе булган жеңелмәс. Бу Максим Горкийның кокшамас фикере. Менің университетларым романын ул нәкъ Казанда яшәгәндә автобиографик материалларына таянып язган. Һәр кешенең үз тормыш университеты. Алар барысы да нәрсәгә дә булса өйрәтә, белем туплый, тәҗрибә бирә. Исәнмесез, бу білім дөньясы. Алдагы минутларда. Бердәм омтылышта, беренче сыйныфларда дәүләт имтиханнары ничек уза? Бүгенге менә 96-нчы мәктәптә 139 бала бердән дәүләт имтихан бирәчәк һәм 3 мәктәп монда катнаша. Кичкенәдән фәндә Казан университеты лицейына уку фәнни үзәк статусы ни өчен кирәк? Балалар дөресен әйткәндә шул кадәр күп чарада катнаша. Без шаярып әйтәбез инде кайвакыт коллегалар белән, без аларга җитешмибез дә аларның бу уңышларын күзәтеп барырга. Кыю йөрәкле ни өчен 17 яшьлек кыз аю белән көрәшкә кергән? Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен кызу вакыт җитте. Бердәм дәүләт имтиханнары майның соңгы көнендә башланып, 2 июльгә кадәр дәвам итәчәкләр алар. Барлыгы бердәм дәүләт имтиханнарын 18 меңгә якын 11 сыйныф укучысы тапшырачак. Җәмгыять белеме дәресе иң популяры, аны 7 меңгә якын кеше сайлаган. Информатика елдан-ел популярлаша бара. Аны быел беренче тапкыр компьютерларда тапшырачаклар. Имтиханнарның дәвамлылыгы да шул ук кала. Һәр фән өчен аерым вакыт бирелә. Мәсәлән, профильле дәрәҗәдәге математика, физика һәм әдәбиятка 3 сәгать 55 минут вакыт бирелә. Искәрмә Казанның 175 номерлы гимназиясе укучылары өчен генә балалар өчен имтиханнар тапшыру вакытын сәгать ярымга арттырдылар. Мәҗбүри предметларның берсе рус теле буенча имтихан иң күп санлысы булды. Нәкъ шуның турында безнең киләсе репортажда. Бүген рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын 11 меңнән артык укучы тапшыра. Казан шәһәренең 96-нчы гимназиясе имтихан үткәрү пунктларының берсе. Укучыларга уңышлар теләргә Мәгариф министры Илсур Хадиуллин үзе килде. Барлыгы 2 көн эчендә рус теле буенча имтиханны 16 меңнән артык катнашучы тапшыра. Алар арасында узган елларда мәктәпне тәмамлаучылар да бар. Моның өчен республика буенча барлык таләпләргә туры китереп 83 имтихан бирү пункты эшли. 26 пункт иләрдә оештырылган. Казан шәһәрендә балалар өчен 25 пункт оештырылды. Һәм инде бүгенге менә 96-нчы мәктәптә 139 бала бердән дәүләт имтихан бирәчәк һәм 3 мәктәп монда катнаша. Суворов мәктәбеннән 80-нче һәм 5-нче лицейдәге балалар, укучы балалар имтихан бирә. Имтихан материаллары пунктларга якланган каналлар аша дискларда яздырып тапшырыла. Идәге пунктларга исә кәгазь формада махсус элемтә каналлары аша китерелә. Дисклардагы материалларны имтихан башланыр алдыннан аудиториядә ук бастырып чыгаралар. Рус теленнән имтихан ул безнең барыбыз өчен дә бик зур имтихан. Чөнки беренчедән, әгәр дә рус теленнән биреп 70 балны уза икән, медальгә лаеклы кешеләр медаль алалар. Инде уку йортларына керү өчен бу рус теленнән бирелә торган имтихан 40 балдан артырга тиеш. Шул ук вакытта мәктәп аттестаты алу өчен укучылар рус теленнән ким дигәндә 24 балл җыярга тиеш. Быел югары уку йортларына керергә теләгән укучылар рус теленнән тыш сайлап алу буенча профильле предметлар тапшырырга мәҗбүр. Бу предметлар алга таба белем алу юнәлеше белән бәйле. Планлаштырып, әти-әниләр белән киңәшеп, оннан соң үзләренең сәләтләре буенча, үзләренең теләкләре буенча һәм кайсы юнәлешләр бүгенге көнне актуаль, шушы юнәлешләр буенча бик матур әзерләнәләр. Алар арасында үзебезнең Казан шәһәрендә федераль университетка, медицина университетына баручы әйтгәндә биотехнологиялар буенча, химия фәне буенча менә бик әйбәт көчле укучыларыбыз безнең. Укучылар имтиханга металл рамка аша узалар. Үзләре белән бары тик паспорт, каләм, су һәм шоколад алып керү рөхсәт ителә. Аудиториядә 2 күзәтүче тора. Имтихан унда башлана һәм 3 сәгать ярым дәвам итә. Анда бик күп авыр нәрсәләр бар. Анда паронимлар бирергә кирәк, плеоназмлар бирергә кирәк. Аларны бик белеп бетермим, чөнки мин күбрәк татарча беләм. Һәм русча ул бик авырак булды, ләкин барыбер дә мин әзер. Дәүләт имгаклау аттестациясының тапшыры 2 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Авыру яки башка җитди сәбәпләр аркасында имтихан тапшыра алмаганнар өчен июль уртасында өстәмә вакыт каралган. Имтихан нәтиҗәләре 23 июньнән дә соңга калмыйча игълан ителәчәк. Аларны мәктәптә яки Рособорнадзор сайтында белергә мөмкин.
600 миллион сум шундый күләмдә Казан Федераль университетының лицейына юнәлтәчәкләр махсус укыту фәнни үзәк булдыруга. Мондый мөмкинлекне университет грант бәйгесендә җиңеп яулады. Әзерләнгән үсеш программалары сыйфаты буенча иң күп балл җыйды. Бу грант күләме үзәкләрне булдыру тарихында иң зурысы. Финанслау 3 елга исәпләнгән. Бу лицейга нәрсә бирә? Матди базаны җиһазландырудан тыш, бу укучыларны фәнни мөхиткә җәлеп итүдә, олимпиада хәрәкәтен көчәйтүдә, яңа стандартлар буенча педагогларны әзерләүдә, чит илләрдә белем алу мөмкинлегедә. Булар барысы да лицейны Россиянең алдынгы мәктәпләр санына кертергә мөмкин. Лицей онсыз да илнең иң яхшы уку йортлары рейтингында. Олимпиадада катнашкан балалар саны, укытучыларның һөнәри дәрәҗәсе, тәрбия һәм методик эшләре дәрәҗәләре үсә төшәргә тиеш. Төп бурыч итеп фән өчен яшь кадрларны мәктәп эскәмиясеннән әзерләүдә күрәләр. Глена Сибулина яңа статуслы лицейда булып кайтты. Сәләтле балаларны укыту, югары квалификациялы кадрларны әзерли башлау, IT лицей нигезендә оештырылган махсус фәнни укыту үзәге бу программаны тормышка ашыру буенча актив эш башлап җибәрде. 600 миллион сум. КФУ каршындагы IT лицей конкурста аткан грантның зурлыгы шундый. Бу федераль конкурс инде 3нче ел үткәрелә. Аның ярдәмендә Россиядә 10 махсус укыту фәнни үзәге ачылды. Якындагы 3 елга IT лицейны үстерү программасы әзер. Барлык юнәлешләр буенча максатлар һәм бурычлар инде билгеләнгән. Оештырырга мөмкин төрле чаралар, һәм инфраструктураны яңарту, һәм уку җиһазлары алу, уку әсбаплары алу, һәм укытучыларның квалификациясын күтәрү. Күп юнәлешләрдә шактый алга китеш күзәтергә мөмкин булачак. Шул ук вакытта мондый зур дәрәҗәгә ирешү лицей алдында зур җаваплылык та исти. Ул күрсәткечләр белән бәйле. Олимпиада хәрәкәтендә алдынгылар рәтендә булу, бердәм дәүләт имтиханында югары күрсәткечләргә ирешү, профиль фәннәрдән уртача балл 80ннән азрак булырга тиеш түгел. Biz бик шатландык, шул статусны алгач, бездән укытучылардан да, укучылардан да, лицей администрациясеннән да күп кенә эшләр, күп кенә мөмкинчелекләр таләп итсә дә, без эшләргә әзербез. 3 еллык программа кысаларында биналарны яңарту, лаборатория баз сатып алу, компьютер һәм сервер җиһазларын заманлаштыру каралган. Шулай ук укытучыларны илнең иң яхшы мәктәпләренә стажировкаларга, конференцияларга җибәрү планлаштырыла. Лицей укучылары һәм укытучылары чит ил командировкаларына да бара алачаклар. Лицейсларны, безнең укучыларны бик күп үзгәрешләр көтә. Лицей инде чыннан да яхшырак, яңарталар аны. Киләчәктә безгә белем алырга рәхәтрәк, уңайлырак булыр. Узган ел IT лицейны тамамлаган 10 укучы бердәм дәүләт имтиханнарында 100 балл җыйды. Шулай ук лицей укучылары республика һәм Россия күләмендә шактый күп олимпиадаларда катнашалар. Быел региональ этапта 121 призер, Россия күләмендә исә 7 җиңүче. Укучыларны әзерләү олимпиада клубларында оештырылган. Клуб җитәкчесе белән балалар атнасына ким дигәндә 4 өстәмә дәрес үтә. Гамәли әзерлек университетның фәнни лабораторияларында алдынгы галимнәр җитәкчелегендә уза. Балалар дөресен әйткәндә шул кадәр күп чарада катнаша, без шаярып әйтәбез инде кайвакыт коллегалар белән без алар җитешмибез дә аларның бу уңышларын күзәтеп барырга. Моннан тыш лицей укучылары тагын да катлаулырак булып саналган проект олимпиадаларында катнаша. Күптән түгел генә фәнни укыту үзәге статусын алгач та лицейның 10нчы сыйныф укучылары Санкт-Петербургта узган перспектива конкурсында җиңеп чыктылар. Булай гына да түгел. Аларның баллары нәтиҗәсендә IT лицейның фәнни укыту үзәге Россиянең башка охшаш үзәкләре арасында беренчелекне яулады. Бу зур күрсәткеч. Һәм көчле укыту базасы булдыру илнең иң алдынгы укучыларын әзерләргә сәләтле булуын тагын бер кат исбатлый. Яшь америкалы кыз аю белән көрәшкән. Бу хәл ничек мөмкин булган? Бу хакта Нияз Рахман сөйләр. Атна саен ул автор сәхифәсендә мәгариф һәм балачак дөньясыннан гадәти булмаган интернет яңалыклары белән таныштыра. Сәлам дуслар, бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм сезнең белән мин Нияз Рахман. Коткаручы сак хезмәте вәкиле этләрен саклау өчен аюга җиң сызганып ташланган 17 яшьлек куркуны белмәгән кыз һәм ничек итеп 18 яшьтә җир шары буйлап сәяхәткә кузгалырга мөмкин. Булар хакында алдагы минутларда сөйләрбез. Казан сәүдә үзәкләренең берсендә булган хәл бөтен интернетны шаккаттырган иде. Биредә бер әти кеше 2 бала белән эскалатордан төшмәкче була. Тик улы кызы ни өчендер ахыр чиктә куркуга кала һәм артларыннан иярми. Әтисе исә
киреге атлыйм дегәндә генә кечкенә баласын кулыннан аздан гына төшереп җибәрми. Бәхеткә янәшәдә сак хезмәте вәкиле 39 яшьлек Илнур Садретдинов була. Карагыз әле тагын бер кат. Нинди җәһәт ул. Әйтерсең күн сайын шулай балаларына эләктерә. Үзен герой дип санамый, мин 3 бала атасы. Минем урында бөтен кеше дә шулай эшләр иде ди ул. Успел схватить девочку, выбежал с эскалатора наверх, успокоил этих девочек. Но я думаю, что каждый на моем месте поступил так же, потому что отец 3 детей. 18 яшьтә самолет штурвалы артына утырырга мөмкинме? Җир шары буйлап сәяхәткә китү Бөекбританияда яшәүче Трейвис Ледлоу өчен бернинди кертәләр дә юк. Егет кеше беренче тапкыр штурвал артына 6 ел элек утыра. Шуннан башлап аның яшьләр арасында җир шарын урап чыгу буенча хыялы барлыкка килә. Трейвис 45 көн эчендә бер моторлы очкыч белән Франция, Тунис, Италия, Германия, Россия, Канада, АКШ, Мексика, Панама һәм күбек илләр өстеннән очачак. Барысы да яхшы тамамланса, Трейвис Ледлоу Гиннес рекордлар китабына да эләгергә мөмкин. That flight was so long, I ran the left tank empty. Obviously, you can see it's there, but I'm below usable now in that tank, so I ran the left fuel tank empty, which is crazy. Калифорния штатында булган хәлне күрмәгән, карамаган һәм шакытмаган кеше юктырмагайын. Куркусыз кызны кем дип кенә атамыйлар. Супер кыз, куркусыз аю белән көрәшүче. Сез дә хәтерлисездер ул язманы. Менә йорт территориясына аю кирип маташа. Мондай көтелмәгән кунакны башта барлык йорт хайваннары куып чыгармакчы була. Тик аларның бу эше әллә ни барып чыкмый. Шунда язмада 17 яшьлек Хейли Марника пәйда була. Ул озак уйлап тормый, аюны шунда ук койманың теге ягына төртеп төшерә. Барысы да яраткан галәм кушаматлы этен яклау өчен ди кыз үзе. I was like, oh my god, there's a bear and it is taking my dog. It is lifting her up off the ground, and if I don't do something about it, who knows what might happen. She's the baby of the family. We go everywhere with her. Couldn't bear to lose her or have anything happen to her. Укучылар сүзләренә әллә кулак сала башладылар шунда. Пермь шәһәрендә гадәти булмаган бер проектны чынга ашырмакчылар. Биредә 79-нчы номерлы мәктәптә ремонт эшләре башланган. Тик менә бина эчендәге торбалардан ничек котылырга икән дип баш вата директор. Шунда ул ярдәмгә укучыларның үзләрен чакырырга була. Алар рәсем дәресләрендә укытучы белән берлектә уникаль проект әзерли. Мәктәп лофт формасындагы шәп дизайнга ия була. Мондый тәкъдим җир җитәкчеләрдә дә ошый. Алар ремонт өчен 228 миллион сум акча бүлеп бирә. Менә бит яшьләргә бары тик мөмкинлек кенә бирергә кирәк. Фикерләр туачак ул. Будет реализована наша мечта – это школьный ансамбль. Ну а также, конечно, большое внимание уделяется спорту, появится свой боксерский ринг, появится мягкий зал для занятий дзюдо и самбо. Ничек итеп балалар бакчасыннан качарга? Бу хакта сезгә Алуштаның 10-нчы номерлы балалар бакчасына йөрүче 5 яшьлек Димит белән 6 яшьлек Олегтан сорый аласыз. Урамга уйнарга чыккан вакытта алар башта куаклар арасына кача һәм башка балалар тышкы ашка кирип киткәч, бакча территориясеннән чыгып таялар. Полиция хезмәткәрләре аларны 3 сәгать дәвамында эзли. Малайлар бакчадан 3 якрым ераклыкка киткән була. Шәһәр буенча йөрүче малайларны фотосурәтләрен күрүчеләр хәбәр итә. Менә сиңа мә дигән әйтерсең булар побег из Шаушенка киносын карап хисләнгән. Чын побег из Алушты булган бу. Его нет, сэр. Я это вижу, Кен. Может, ты думаешь, что я слепой? Ладно, тогда так и скажи. Скажи, что я слепой. Нет, сэр. А ты слепой? Черт возьми. Что это? Это ночной обход. Ты видишь? Дюфрейн на месте. Я его вижу. Вот здесь написано Дюфрейн. Следовательно, он был в своей камере во время отбоя. Башкаларны шаккаттыран дип әллә нинди гамәлләр кыла күрмәгез тагын. Шаккаттыру түгел, сокландыру беренче урында булырга тиеш. Бүгенгә менә шулар, очрашырбыз. Исегезгә төшерик, фикерләрегезне, тәкъдимнәрегезне безгә юллый аласыз. Социаль шелтәләрдә безнең аккаунтларыбызга рәхим итеп язылыгыз. Рус әдәбияты классикларының берсе Иван Тургенев уку халык мәкале буенча ут. Ул иректә, белем кешене азат итә дип язган. Ирекле булыгыз, белемгә омтылыгыз, саулыгыз.